Бүгінгі күнде Татарстан Республикасында 4 шара бар, 4 басма бар деп әйтик. Ул Салават Күпре журналы, Сабантуй журналы, ул дәүләтнеке деп әйтик инде. Тылсымлы куллар гәҗите ул Чаллыда чыга, ул шулай ук Татмедиа кысаларында чыга. Һәм Тылсымлы куллар дигән бик матур журналны шәхси Ландыш исемле бик матур акыллы кыз чыгара. Мәскәүдән алабыз, башка илләрдән заказ биреп журналлар белән кызыксынып укыйбыз. Төркиядән мондый калынлыкта журналлар чыга, аларны шулай алар белән дә танышып барабыз. Чөнки безгә бөтен дөнья массы күләм шаралары кызык балалар өчен. Укучылар саны безнең 10 меңгә якын. Ул без Сезнең 10 меңгә? Әйе. Сез иң күп санлы димәк. Әйе. Журнал санагыз. Аллага шөкер 25 ел дәврендә бу шулай. Димәк без кызык, димәк без кирәк. Чөнки бу мәҗбүри алдыру түгел. Bütün шаралар бар, ләкин баладан да, әти-әнидән дә мәҗбүри беркемдә акча ала алмый. Язучылар һаман да күп. Һәм без моңа бик шат һәм интернет заманында 50-гә 50 дә түгел, 60% хатлар килә почтадан, һаман капчык ташыйбыз. Шул районнардан күбрәк әлбәттә. Һәм 40% хатлар хәзер күбрәк электрон почтадан килә. Нәрсә укый? Нәрсә аңа тәкъдим итәсез? Бала елдан-ел әзрәк укый. Аның әти-әни дә әзрәк укый, бала да әзрәк укый. Бу Рәсәйдә булган шундый тенденция. Әти-әниләр, әби бабайлар безгә һаман уку диләр. Һә без ул сүзләрнең мәгънәсенә инде үзебез үсәтешкәч тулысынча килешәбез алар белән. Һәм балаларны планшетлардан аерып, уеннардан мәгънәсез уздырган вакыттан аерып күбрәк укырга, өндәргә тырышабыз. Ничек итеп Салават Күпре аша. Ул иң беренче шигырьләрен, иң беренче әкиятләрен шуннан укып, Салават Күпре яшеннән үсеп чыгып, башка журналларны шул ук Ялкын, Сабантуй, Идел журналларын укып, һәм башка матурлык китаплар дөньясына кирип китсен иде. Без моның өчен әдәбиятның иң матур үрнәкләрен Салават Күпрендә биреп барабыз. Күбрәк безнең проблемалар ул бәйгеләр вакытында ачыла. Мәсәлән, бәйге оештырыла Салават Күпрене ул ай сайын дип әйтерлек, һәм берәр кызыклы телефон яки шул кызыксындыру чарасы буларак шул планшет уйнатыла. Шул вакытта менә минем әтием юк, әниемнең акчасы әз, миңа бик каты планшет кирәк, планшетсыз яши алмыйм дигән хатлар күп. Без тиктек үзебезнең уенчыкларны, менә безнең геройлар бар, төп геройлар. Тиктек аны серийное производство дип әйтәбез инде, матур итеп шул курчак татарча исәнләшсә, татарча көлсә. Шундый матур курчаклар бар рус телендә сөйләүче. Ул Кытай механизмнары инде эчендә әлбәттә. Ләкин шул Кытай механизмы татарча сөйләшергә дә өйрәтеп була бит, шулай бит. Шулай Салават Күпре бүгенге көндә татарча мультфильм турында хыяллана һәм татар мультфильм моны канәгатьләндермәй пока. Татар мультфильм балаларны канәгатьләндерми. Һәм миңа моның турында әти-әниләр әйтте. Шуңа күрә без бу өлкәдә беренче уңышыбызны Алла бирсә җәйкәдә төгәллибез. Иң зур курыкканыбыз менә бүгенге көндә яшь әти-әниләрнең ул сугышның революцияләрен булмавы, шулай бит. Һәм безнең балалар да үскәч сугышларны булдырмасыннар. Аның өчен тарих белән якынрак буларак, сугышның никадәр авыр һәм ил өчен, кешеләр өчен газаплы әйбер икәнен белсеннәр иде. Менә таныклар ясауга сезнең карашыгыз ничек? Танклар ясау түгел. Это не конструктивно, это деструктивно. То есть без баланы менә начар сүзләр дә кулланмыйбыз журналда. Дингә кагылмаган ризыкларны кулланмыйбыз, шулай бит. Гомумән чисталык, матурлык турында сөйлибез. Георгий тасмасы турында сез инде мәгълүматларны белгәнсез. Ил җитәкчеләре нәкъ бу символны башка куеп, күтәреп дип әйтегендә чыгаралар икән, һәм бу без тенденцияга бар дип кушылаган алабыз. Каршы килә алмыйбыз. Бу ниндидер мода? Әлбәттә мода. Һәм бик начар мода дип әйтә алмыйм, чөнки һәрбер әйбернең символы булса әйбәт. Бик менә бер төркем татар яшьләре тәкъдим ителер Татарстан байрагы төшерелгән лентаны. Гомумән августта башларга мөмкин моны. Инде башкача бик әйбәт матур традиция. Ләкин Татарстан өчен